Татарстан белән Үзбәкстан аралары тагында якыная, бүгеннән Казанда яңа генераль консуллык ачылды. Тантанада Рөстәм Миңнеханов һәм Үзбәкстанның Россиядәге гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле илчесе Батырҗан Әсәдов катнашты. Консуллык Идел буе округының барлык төбәкләре өчен уртак, әмма аның нәкъ менә Татарстанда урнашуы аерым әһәмияткә ия. Әлеге вәкиллек нинди мөмкинлекләр ачуы хакында Люция Нутфуллина репортажында. Казан үзәгендә Үзбәкстан гимны яңгырый. Спартак урамы 6-нчы йортта бүгеннән рәсми төстә әлеге илнең консуллыгы урнашачак. Бүгенге вакыйга ике як өчен дә тарихи әһәмияткә ия. Үзбәкстан белән Татарстан моңа кадәр да актив хезмәттәшлек итә иде. Даими рәвештә делегациялар алмашышуның бер күрсәткече. Узган ел Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге Татарстан делегациясе Ташкентта үткән Россия-Үзбәкстан төбәгара форумында катнаша. Аның кысаларында төрле өлкәләргә караган килешүләр имзаланды. Сәүдә-икътисади элемтәләр арта, хәзер ул 146 миллион доллар. Ике арада тур авиарейслар бар. Консуллык багланышларга өстәмә этәргеч бирәчәк ди президент. Это генеральное консульство должно быть неким таким плацдармом уже в Казани, откуда мы тоже будем иметь возможность и туда выходить, и здесь мы готовы будем принимать те идеи, которые есть у наших узбекских партнеров. Үзбәкстанда меңләгән татар яши. Быел Ташкентта узган Сабан туйда 50 меңгә якын кеше катнашкан. Бу да ике арада җылы мөнәсәбәтләрнең бер мөһим күрсәткече Рөстәм Миңнеханов. Если не будет поддержки руководства страны, тех руководителей регионов, которые там, такого невозможно. Дөрес, консуллык Идел буе округында урнашкан барлык төбәкләр өчен дә уртак булачак. 14 субъектта яшәүче Үзбәкстан гражданнары бирегә мөрәҗәгать итә ала. Открытие генерального консульства направлено на... Бу консуллык төбәкара элемтәләрне киңәйтү өчен бик мөһим, әмма Татарстанга аерым рәхмәтемне җиткерәсе килә. Консуллыкны оештыру һәм ачуда теләктәшлек күрсәткәнегез өчен безнең арадагы элемтәләрне тагын да ныгытуга бу зур адым. Турсуной Хабибуллаева, КФУда укучы студент, аның кебек белем алучы Үзбәкстан егет кызлары Татарстанда 3000ннан артык. Бүгенге вакыйга алар өчен аеруча көтелгән. Есть место, куда я могу обратиться за помощью. Мин белән берәр проблема килеп чыкса, яки документ кирәк булса, мин шушында килә алам. Миңа һәр чак ярдәм кулын сузачаклар. Паспорт алмашу, виза туу турында таныклык, белешмәләр алу, консуллык шушы өлкәдә ярдәм итәчәк. Россиядә яшәүче башка ил гражданнары өчен бу иң зур ихтыяҗ булган мәсьәләләр. Әлеге бинада шулай Иран белән Венгрия консуллыклары урнашкан. Бүгеннән аларга Үзбәкстанны кыстылы. Димәк, Татарстаннан тәкъдим ителгән чит ил вәкиллекләре көннән-көн арта. Һәм әлеге дәүләтләр белән аралар да якыная дигән сүз. Люция Нутфуллина, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Элемтәләрне ныгытырга, хезмәттәшлекне арттырырга бүген Рөстәм Миңнеханов Үзбәкстанның вәкаләтле илчесе Батырҗан Әсәдов белән шәхсән дә очрашты. Ике арада товар әйләнеше 57% арткан һәм 146 миллион долларны тәшкил итә. Бу санны тагын да арттырырга кирәк ди президент. Рөстәм Миңнеханов машина, вертолет төзелеше, нефть химиясе, авыл хуҗалыгы техникасы, көнкүреш химиясе товарлары, азык-төлек белән тәэмин итү өлкәсендә хезмәттәшлекне арттыру